Balalar yazıcısı Almaz Gıymadiyev bilen aralaşıp alırız bugün. Hem biz ona bir neçe soru hazırladık. Almaz abi siz kichkine vaqtda nindi idegesi? Jiddi mi? Leyinde şuq şayan yigit mi? Men kichkina vaqtda bek tip turmas bo'lganman, kerakmagan yerga boshimni taqqanman, kerakmagan xuliganliklarda ishlaganman, lekin shunga qaramasdan endi men aytgan birga diqqatga berdi. Shunga ko'ra ul bala chaqchaqlari bitinisi bala chaqa qoldi. Yaxshi. Kichkina vaqtda siz kim bo'lirga xiyollangan edingiz? Kichkina vaqtda bizning xiyollarimiz ko'p edi. Алар ел сайын өзгәреп барады. Әйтик, баштарак шофер булырга, чөнки ул вакытта бит инде авылда машиналар бик күп түгел. Аннан соң инде бер җәйге каникулда без Казанда теплоходта булгач, булып кайттык та минем әнием абысы капитан иде. Үзенә кунак калып барды. Шуннан соң мин үскәч һичшиксез капитан булам хыялландым. Аннан инде Мектепне битергәч, ничектер менә шулай юллар Казан университетына алып килде. Һәм инде шушы язучылык юлына киттем, журналист язучы булам. Яхшы. Менә кичкенә чакта истә калган балачак хатирәгезне берәрсен сөйләп узыгыз әле безгә. Менә алар шу хәле күп. Безнең балачак бердә ул теге ниләрдән ким булмаган икән. Китапларда сөйләнә торган балачаклардан, киноларда күрсәтелә торган балачаклардан шуңа күрә мин аларның берсендә аерым сөйли алмыйм, ләкин нәкъ менә үземнең балачагыма багышланган интернетсыз балачак дигән минем бер әсәрем язылып бетте. Кая ул дөнья күрәнсен әле әйтә алмыйм. Менә шул әсәрдә ул балачак шуклыклары аларында бик күп. Битенсез балачак. Яхшы. Менә балачактагы Айдарга, Алмазга хәзерге көндәге Алмаз нинди киңәшләр бирер иде? Хәзерге көндәге Алмаз, балачактагы Алмазга бер нәрсәне дә үзгәртмә. Менә синең ничек узган балачагың, тормышың ничек узган, менә шул юл белән бар дип әйтер иде. Чөнки кеше ялгышырга да тиеш, кеше абынырга да тиеш, ул үз ялгышлыкларында төзәлә. Аның тормышында бөтен нәрсә булырга тиеш. Аның тормышында тәэсирле вакыйгаларда, күңелле вакыйгаларда, бераз сабаклар да булырга тиеш. Шуңа күрә шулай әйтелә. Яхшы. Менә безнең гәҗитебезне яратып укучы дусларыбызга, иптәшләребезгә нинди киңәшләрегез бар? Минем аңлавымча бит инде ул хәзер көмеш кыңгырау бердән-бер дип әйтергә була газета балалар өчен. Шуңа күрә аны сакларга кирәк. Ул һичшиксез кирәк газета. Һәм бүгенге балалар менә соңгы вакыйгаларны инде үзегез күреп торасыз. Бит инде социаль челтәрләрдә зирәк шундый үзгәрешләр сизелә. Мин дөреслеккә вакытта аны бераз ул миңа дип дөресрәк булыр икән инде. Biraz сөендем дә дип әйтсәң, бәлки дөресрәктер дә булыр. Чөнки аралашулар бетте бит. Аны мин әйтә торган сүз түгел. Күбрәк бу китапларга, газета журналларга, үзара аралашуларга урын күбрәк булсын иде. Һәм телефонда, компьютерда гына утырмасыннар иде балалар. Ул барыбер инде тере аралашу, ул бөтенләй башка дөнья, бөтенләй башка тормыш. Бик зур рәхмәт сезгә киңәшләрегез өчен. Рәхмәт үзегезгә. Сау булыгыз.